Егетләр, сез бит инде Татарстан кичәсенең алыштыргысыз алып баручылары МС Рамил Закиров тагын әйдә кулларыгызны кызык әле МС Марс. Ләкин сез бүген шушындый поварской стильдә егетләр ничек үзегезне хис итәсез? Беләсең, Салават, чыннан гына әйткәндә, менә шушы киемне кидем дә мин әйме, һәм кулларым үзеннән-үзе нәрсәләр пешерә башлады. Әйтәм, син микрофон тота алмыйсың бүген. Мин микрофон тота алмыйм, мин аны колбаса дип хис итәм һәм турарга тотынам. Менә куллар үзләреннән үзе нәрсәләр пешерергә, нәрсәләр ясарга менә умтылалар һәм минем анда инде ашым кайный тизрәк сорасаң. Егетләр, нәрсәгә карап сайладыгыз бу костюмларны? Ну, менә минем карасы мине ябыктыра, мин шуңа күрә караны кидем. Йөземә килешә яктыс. Бик матур. Күзеңә дә килешеп тора әнә. Күземә дә ялтырап торалар күзләр. Менә мин карап торам да шушы костюмнарга, миңа бик ошадылар, бик әйбәт итеп тегелгән. Салат, кая тектеләр соң аны? Бу бит швейная компания поварской стиль. Нәрсәне пешерә беләсең, татар калган шуннан. Бөтенесен пешерә беләм дисәң була, бәлки, ләкин гүбәдияне әле не пробовала. Бөтенен әйтеп чыккан берлән пешерә белә инде һәрбер кыз. Бик тырыштым. Ишетмәк пешергә була. Бар нәрсәне дә пешерәм. Гүбәдия пешерә беләм. Һәм бәлешнең ингредиентларын санап чыгалы. Бөтенесенме? Бөтенесен. Бәрәңге, ит, камыр. Шо инде самый. Суган бар әле. Камырга нәрсә керә? Он керә, су керә, кай вакыт йомырка керә, туз, иногда шикәр. Аннанмы? 2 күкәй, 2 стакан он, әз генә туз, песок әз генә салам, чүпрә, яртыны, барсын бутыйм. Камырны ясыйм, аннары май салам, шуннан камыр килеп чыга. Бәлеш, начинкасы ит, бәрәңге һәм суган. Ит, лук, бәрәңге, тесто, ка. Бөтенесеннән тәмле бәлеш килеп чыга. Бәрәңге, ит, туз, су, тесто, борыш. Ашысы килә башлады. Камыр һәм дөгет. Вакимер һәм инде дарысын. Анда без әйтәләр тотарлыда корт астына җәйгән. Корт белән бергә бик тәмле була. Ләйсән, ниһаять инде син безнең кичәбезгә килеп җиттең. Без инде сине ничә еллар чакырабыз, инде беренче тапкыр син бездә кунакта. Менә инде син чыгыш ясадың һәм ничек сиңа безнең Татарстан кичәсенең атмосферасы? Чынлап та, Салават, менә син чакыргач инде бик теләп килдек, чыгыш ясадым. Мондагы килгән яшьләр бик җылы кабул иттеләр. Монда атмосфера бик җылы, бик шундый менә өйдәге сыман, бик яхшы, миңа бик ошады. Булат бит инде хәзер телевидениедә тәмле көрәш дигән тапшырны алып бара. Сезнең гаиләдә 3 хатын-кыз һәм 1 егет. Һәм инде минем уйлаганча инде хатын-кызлар бит инде егетне ашарга, пешерергә тиеш бит инде, бит аның артыннан карарга тиеш. Минем уйлаганча сезнең гаиләгездә ашарга пешерүче ул Булат. Дөресме? Юк, бу алай түгел. Бу тапшыручыга башлагач инде бик күпләр сорый башлады миннән. Хәтта теге урамда бала белән уйнап йөргәндә дә сорыйлар, син бит иркә хатындыр инде, ашарга да пешермисеңдер дип. Ләкин бу дөрес түгел, чөнки ул анда съемкалардан арып талчыгып кайта, шуңа күрә дөресен әйткәндә мин аның өйдә ашарга пешергән күргәнем дә юк. Әни белән әти һәр вакыт әйтә инде, улыкаем, өйләнәсең икән, поварга өйлән, һәр вакыт өеңдә синең булачак ашарга, холодильникта тулы булачак ризык. Булат менә шул тапшырулардан ризыкны өйгә алып кайтамы? Юк. Бик сирәк вакытта гына, әгәр дә килгән кунаклар күчтән эш алып киләләр икән, шуны алып кайтырга мөмкин. Аны бит без телевизор караучылар белмибез бит инде аның тәмен инде, бит кайберләре калып карый да инде алып баручылар, калып карый да, ничек тәмне. Аны кем белгән, аны тәмлеме юк микән? Андый моментларда була, ул кайтып сөйли, кемнең теге бик оста пешергәнлеген турында сөйли. Кайсы бер кеше килә дә, аның я бәрәңгесе пешеп чыкмаган була, я ите каты була. Шуңа күрә,
деп шәйнәп камераға күрсәтәбез дә, яңадан пешереп бетерәбез дип сөйли инде ул менә шулай. Ничә яшь бит инде хәзер? Олысына Олы кызыбыз Таңсылуга 9 яшь, бәләкәйгә Зифага 5 яшь. Алар инде кичкенә чактан ук музыкага тартылдылар. Инде бигрәк тә олысы дип әйтәсем килә. Чөнки 2 яшендә инде ул зур кибетләргә кергәчтен дә кычкырып җырлый башлый иде. Аның тавышы бик көчле хәзердә, шуңа күрә без аны музыкага бирдек. Музыка өлкәсендә шөгыльләнә һәм инде бию түгәрәклегенә йөри. Кешесе күбрәк ничек дип әйтим, өйдә миңа күбрәк булыша. Кухняда кайнашырга бик ярата. Икесе ике төрле. Менә бит инде Инстаграмдан без күреп торабыз, кыш көне нинди ял буласың, сез һәрвакыт тауда рәхәтләнеп чаңгышасыз, шулай бит инде. Менә җәй көне нәрсә белән шөгыльләнәсез? Җәй көне сәпитме, яисә су керәсезме? Җәй көне без күбрәк табигатьтә ял итәргә яратабыз. Монда инде су керү дә була, йөгерү дә була, төрле актив уеннар да уйныйбыз. Табигатькә чыкканда инде безнең белән һәрвакыт туп һәм башка да спорт әйберләре була. Ләйсән, сиңа тагын бер кат бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Вакыт табып безнең кичәбезгә килгәнең өчен, синең өчен һәрвакыт безнең ишекләребез ачык. Без сине көтеп калабыз. Рәхмәт, бик зур салават. Синең бу кичәнең инде киләчәге өметле. Шуңа күрә озын гомерле булсын, саулык, сәламәтлек, сиңа да иҗат уңышлары телим. Рәхмәт. Давай. Бәйле. Вот безнең матур кызлар. Андай. Хөрмәтле дуслар, безнең ике команда була. Берсе Миләүшә һәм татар җегете Евгений. Алкышлар! Миләүшә, Евгений. Һәм минем команда исеме ничек? Алия. Алия, алкышлар дуслар. Безнең команданың исеме Бауырсак. Бауырсак командасы. Ничек команданың исеме булышасыз? Ничек? Гөбәди-юшки, нормально. Нормальный гөбәди-юшки. Гөбәди-юшки монда. Бездә шәп бауырсаклар. Дуслар, сезнең команданың яшел шәһәр команда, безнең фрукты командалары. Что надо делать? Переводи сразу. Синхронный перевод. Булат, мен ручай әйтим инде, что надо делать дип. Менә моны турыйсыз, крошите все это, и задача сделать красивый праздничный салат. Праздничный салат. Стоп. Миләүшә. Басыңыз. Это говорит не на скорость, это на красоту. Да, на красоту. Салат мотор булсын. Ну, примерно якынча бер. Конечно, можешь, но ножик один бит. Ты можешь подавать просто. Нәрсә киттеңме була? Бер, ике, эш китте. Кайсагыз дуслар? На красоту. Мотор булсын, яме. Вот, помощник. Давай, мотор. Самый главный мотор булсын, яме. Красиво, эстетично. Ты что делаешь? Ты что фрукты переводишь? Ого, сіздегі баранчик мотор кызы, а? Ой, молодец, моторы. Әйдә, турама. Миләүшә турап тора, Миләүшә. День рождения бит, туган көн. Инде без туган көнне запись хәзерлиләр. Хәзер. Әйдәгез, дуслар. Бауырсак командасы булар. Нәрсә беттеме? Әйдә. 5, 4, 3, 2, 1. Ох, зур кыяр калды, әрәм итмә. Только оставьте, девушка. Стоп. Встаньте, пожалуйста, сюда. Вот, Аня, Руслан, по-любому сені жиналды. Да, все. Красота. Нәрсә, ашладымы, дуслар? Нормально. Синеки нәрсә, кызарды бит, кызарды. Стоп. Салатның исеме как называется салат? Салат тура дип атала. Салатның исеме? Бахтавление? Но бұл финал керек бізге. Финал. Һәм хәзер сез 1 минутта бұл салатны икәү аша бетерергә тиешсез. Вы должны съесть вдвоем за 1 минуту. Раз, два, три, поехали! Вот, киң кызыгы шулай да.
Залға салып Помощись, помогайте, помощись. Давай. Айдагыз. Стоп. Все нормально, Женя. От меня вытирать только не надо. Салфетки! Салфеткаларды беріңіздер. Беріңіз, пожалуйста. Салфеткаларды беріңіз. Салфеткалар бар. Ayda bu matur kızlarını hem yigitlerine alkışlayıp jibering indi. Kızlar, sizge bu konkurska için şimdi matur fartuklar bilekke. Alkışlar. С днем рождения, туған күнің bilan Yigitler, rahmat, ребята, большое спасибо. Давайте вас проводим аплодисментами. Егетләр, менә бит инде клуб индустриясында беренче тапкыр менә шундый кулинар шоу булды һәм инде ул әлбәттә Татарстан кичәсендә булды. Сез бергә беренче тапкыр сәхнәгә чыктыгыз һәм инде ничек менә сезгә бергә эшләү ничек җиңел булдымы? Чынлап та беренче тапкыр без әле мондый форматта, мондый клубка, менә шундый фартуклардан, киемнәрдән киеп килдек. Аллаһка шөкер, зур рәхмәт чакырган өчен. Руслан белән шулай ук сәхнәдә беренче тапкыр, ләкин без бик җайлы, бик рәхәт эшләдек, чөнки без инде бер-беребезне тоябыз, чөнки без күршеләр. Яшибез Казанда күршеләр, юл аркылы гына. Лушко урамында. Лушко урамында. Ул балконнан чыга, кул булгый, мин балконнан чыгып кул булгыйм. Татар халыгашлары алар бит дуслаштыра. Дуслаштыра, якынлаштыра, күршеләштерә. Дөрес. Шуңа монда ленде авырлык туры килмәде. Ул да элек КВНда уйнаган, мин дә заманында 3нче сыйныфта КВНда уйнаган идем. Бүгенге конкурслар алар эксклюзив булды. Әле туйларда, юбилейларда бер дә үткәргән юк иде. Эксклюзив булды. Ләкин бүген уйлаштык та, сөйләштек тә, бер конкурсны үткәрәчәк үзләренең туйында, юбилейларында, корпоративларында бер конкурсны үткәрәчәк. Бүлештек. Кабатланмас өчен. Алар бик кызык, туйда кешеләр утыралар, без аларны чакырабыз, аларны ашатабыз, биетәбез. Һәм безне туйга чакырыгыз инде дуслар. 8, 9. Всё, бетте. 8, 9 шалтыратыгыз. Һәм безгә туйда дигәннән, туйда безгә теге мәсәлән, каз кистергәннәре бар, берсендә дә булат каз кистәсен, мәтен нишәп кисмәскә. Мин үз заманында шул ук Азнакай, Мөслим казларын бик күп турадым, шуңа күрә мин каз каклаган каз туры буенча Татарстанның атказанган спорт мастеры. Руслан, менә мин Ләйсәннән яңа гына сөйләшкәндә, Ләйсән миңа әйтте, Булат үзенең тапшыруыннан өйгә бер нәрсә дә алып кайтмый диде. Син бер нәрсә алып кайтасыңмы, теге пешергән тәмле әйберләрне? Юк, безнең бит анда студияда 15 кеше эшли. Бөтен калган ризыкларны без бүләбез дә, шунда ук студияда рәхәтләнеп ашыйбыз. Студиядан ара китми инде ул. Чыгып җитә алмый ул ризыклар. Бер-ике кастроль иге алып кайткан бар инде, Аллаһка шөкер. И бер сковородочка. Бер таба. Бер таба. Егетләр, телгә инде сез оста әлбәттә. Менә сез үзегез пешерә беләсезме соң? Мин хәзер инде остардым. Мин хашлама бик яхшы пешерәм. Шул теге Руслан суйган сарыктан бик яхшы хашламалар ясыйм мин гадәттә. Һәм пилмән пешерә беләм. Бегә белмәсәм дә пилмәнне сатып алам да кибеттән пешерәм, шәп иттереп. Аны пешерә беләм. Күкәйтәбез аңлашыла ки, һәм минем теге бер кызыклы хәле балачакта макарон пешерү буенча. Өйрәтим ничек пешерү макаронны? Таңлыйм. Макаронны башта пешерер алдыннан мин суда жудым, чайкаттым, салкын суда, жылы суда. Һәм нинди макарон килеп чыккан аңлыйсызмы? Пюре. Ябышып бетте ул. Пюре. Сагыз да теге жвачка да кирәк түгел. Менә дигән макароннар булган. Монсы беренче тәҗрибә. Абылай хәзер әлбәттә пешерәбез, каклаган каз үзегез хәтерлисез диме? Телефон шул 89. Руслан, а синең беренче пешергән ризыгың? Минем беренче пешергән ризыгы ул теге студент вакытында булган инде. Доширак по-татарски. Түбәйтәйне аласың да, теге тәлилкә булмагач, шунда доширакны куясың, су саласың да ашыйсың инде. Доширак по-татарски эксклюзивный. Мин тагын бер ысулым белән, аны теге доширакны ашыйсың да, кайнар су эчәсең дә, бер сәгатьтән бүртеп чыга. Нормально була. Бәрәңге кыздырам, тәбия кыздырам, аш пешерәм, туйлар алып барам. 8-9 шалтыратыгыз. Беренче тапшыруыгызны хәтерлисезме? Беренче тапшыруда бик зак азапланган идек без. Бик зак азапланып, пешереп, чөнки безнең студия яңа иде. Анда ул тегесе пешеп чыкмый, мысы пешеп чыкмый, әле ул вакытта теге духовкаларда эшләмәде иде безнең. Кичкә аны эшләтеп, ниттереп, тегеләй иттереп, булай иттереп, агладык, тугыладык, бугладык, килеп чыкты инде аннан соң. Әле хәтерлим, берсендә Ләйсән Мәхмүтова пешерде пулау. Шын үзбәкчә, шын майларын да итеп, итләрен итеп, без анда сүндереп, без аны 2 сәгать пешереп бетердек аннан соң. Ләкин шундый тәмле булды ул. Ну шын үзбәкчә, 2 сәгать.
Менә бит инде теге рекламалар ясаганда, теге тавыклар күрсәтәләр бит инде анда. Менә шулай ишеткән идем, ниндидер краскалар белән буялар. Мондый хәл сездә юкмы? Краска юк инде, ул тигән көнбагыш майын белән инде матур гына итеп сылыйсың да казны. Ул каз пешеп бетмәсә дә шунда май белән сыласаң матур була. Ну камерганы тәмни итеп ашыйсың инде теге. Сулы бар, әгәр дә ул тавыкны сез кызгылт матур төскә кертергә дисәгез, бал сыларга кирәк. Әмма монысы миннән рецепт. Кем өйрәтте дисәр, үзегез белдек диярсез. Көнбагыш май. Әйе, бергә булган. Ярый итләр, килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Минем уйлавымча бүген яңа дуэт туды. Кулинар дуэт. 8-9. Минем аша чакырыгыз. Глушко урамында торабыз. Ярый итләр, рәхмәт. Рәхмәт ямыз яңа чакырылган, син тапшыруга да озын гомер. Һәм әлбәттә дискә түгеңә чакыр. Икенче фартуксыз чакыр инде безне. Татар халык ашлары бик тәмле һәм файдалы. Бу тапшыру сезгә ошагандыр дип ышанып калам. Әсне белән сау булашам мин, Салават Миниханов. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.